iştirakta tuğustum. Hem turmuşumnu devam edip İsemet'te. Olaylar üstürdüm, büyük koyular kurdum. Min blokatnik. Min koydum blokatniklar bilen bir vagında, sıyır vagınında bir ay. Халыкара хатын-кызлар көне уңайыннан 6 март көнне район мәдәният йортында оештырылган бәйрәм тантанасына сугышның ачысын, тормышның авырлыгын татыган, гомерен намуслы хезмәткә багышлаган тегүче, халыкка көн күреш хезмәте күрсәтү идарәсе мөдире вазифасын башкарып лаеклы юлга чыккан Рәкыйга Карамова да чакырылган иде. Залга җыелган барлык тыл хезмәтчәннәре кебек, Рәкыйга Муллагали кызының да теләкләре изге иде. Buncalar emin bulsun kızım, açlık bulmasın, soğuş bulmasın, dostya, kuşumu kartla dost yaşayan gibi ilde dost bulsun, direkt soğuş bulmasın. Ак яулыклы, күкрәкләре медальләр белән тулы тыл ветераннарына һәм барлык районның хатын-кызларына район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин бәйрәм котлауларын һәм рәхмәт сүзләрен җиткерде. Безнең бүгенге бәйрәмгә шушы тантанага аеруча дәрәҗә өсти сугыш вакытында, сугыштан соң безнең районны күтәргән, булдырган ветераннар, тыл ветераннары безнең белән залда бергәләп булулары. Илдар Иршат улы ир-егетләр белән бер рәттән бөек җиңүне якынайткан. Сугыш вакытында һәм сугыштан соң безнең районны күтәрүгә бар көчләрен, гомерләрен багышлаган бихисап тыл хезмәткәрләренә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан юбилей медальләрен, чәчкә гөлләмәләрен тапшырды. Ә инде район үзешчәннәренең музыкаль чыгышлары барлык гүзәл затларга бәйрәм бүләге булып яңгырады. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.